Xeyirli kеш muhterem тамашачыларыбыз, эфирда данлы майдан тапшыруы. Бүгін біздің тапшыруыбыздың қонағы Фатих Сәубанұлы Сибғатуллин, Россия Федерациясының Дәулет Думасы депутаты. Xeyirli kişiler. Xeyirli kеш. Фатих Сәубанович, менә тарихын белмәгәннең киләчәге юк диләр. Сез дә киләчәгегезне яхшы беләсез, һәм шул вакытка үткәнегезне дә барлап торасыз. Менә ниндидер кызыклы истәлекләр дә бар әле сезнең тормышыгызда. Бар. Истәлекләр күп инде. Менә бер шушының кызыклысы. Хәзер инде институт бетердем. Неде эшлим, Вишня совхозында Зеленодольскийда бик әйбәт кенә зам директор совхозы булып эшлим инде бер елдан соң башта бик врач булып эшләдем дә. Кайттым авылга. Әби инде хәзер олайды. Бу башлады сүз. Улым ди, мин күрә алмам инде ди. Мен әйтәм, әби нәрсән? Син күрерсең әле ди бу. Монда әнидә бар, шул сөйләшәбез. Менә ди, безнең ди талап ди, колхоз оештырдылар да ди. Исеме Тельман колхозы булды ди, Апазда ди. Шуннан банкротка чыкты да ди. 58 елда, значит, мына ди совхоз ясадылар ди. Улым бу сада таралышат ди. Әнинең колхозы совхозын таратасы килми. Әни бу әйбергә каршы. Бу әйтә, әнигә Фәриха, бездән талап җыелган мал, бу дәүләткә бәхет китермәячәк. Тарала булып карап торсын ди. Көт ди. Инде хәзер күрә алмам инде ди. Шуннан бер елдан соң үлде инде. Бер елда булмады. Партиягә кирди. Ансы кирәк була ди. Менә 92 яшьлек әби. Сезнең дәванигез, әбиегез дип әйтгәндә, шулай укымышлы кеше булган, тормышта күргән тәҗрибә. Бу әтинең анасы. Заманда андый сүзләр өчен кешеләрне инде лагерьларга җибәргән булганнар. Хәзер күзаллана китер, әйби. Шундый кызык әйберләр булгалады инде аны. Фатих Сәубанович, китапларыгыз, Аллага шөкер, бик күп чыгып тора. Фән һәм нәшрият эше турында бер-ике сүз сөйләп китегез. Яхшы, монда значит, ничек дип әйтим инде. Мин инде гел укыдым, белемне арттырырга тырыштым. 3 институт бетердем бит инде. Аның берсе инде мин атлар бик яратканга, значит, безнең бит инде шабышат туткан булганнар инде. Аллага шөкер, үземнең ат заводы да булды даже. Ветеринария укыдым бит инде. Ул вакытта бик әйбәт вузы инде ул. Анда кирергә дә бик асат кына түгел иде, дөресен әйтим. Аннары инде ул теге авылда, теге мал туарга, мазарга, теге ветеринар работник инде ул бик кирәкле кеше бит инде. Шәһәрдә дә, әтенә дә, мәчетенә дә кирәк инде ул дөресен әйткәндә. Райком икән секретарь вакытында әйттеләр инде Балтачта. Сиңа значит югары партия мәктәбен бетергә кирәк. Шуннан значит Саратовта мин югары партия мәктәбен бетердем. Ул заочно 3 ел и бик күп әйбер бирә ул мәктәп. Бик күп бирде ул. Аны Марат Көтөич тә бетерде, аны Фәрит Хайруллович белән бергә бетердек без кызыл диплом белән. Анда хәтта чыгыш ясарга да 3 яклы күзгегә басып торып, значит, анда публичное мастерство, публичное выступление дигән әйберләр дә бар иде. Бүгенге көндә нишәп юкса андый әйберләр, Фатих Сәубанович? Ул бик кирәк. Юк, ул безнең значит наданлыктан. Без бүген акчага табындык та, только акча гына дибез. Бүтән нәрсәне дә акча гына кайтарып калдырып булмый бит. Ул акчага значит 1% кеше бай булырга мөмкин. Бик үтә китсә 3-5% булыр, аннан арталмый ул. Калганы белән җитәкчелек итәргә кирәк бит аны. Алар бит значит тоже тырышып кеше булырга тиешләр. Менә шундый мөмкинлек тудырырга кирәк безгә. Бер заман китте бит инде экономика. Минем белемем берсе значит авыл хуҗалыгы значит ветеринарный, икенчесе значит партийный. Бу партиялар кирәк түгел бетте. Хәзер значит китте финансово-экономический. Мин МБА дигән, значит, МБА дигән факультетын, финансово-экономический институтны бетердем, яңадан тоже Норлатта, значит, эшләгәндә. Монда экономика, финансы һәм открытие, значит, защита не ясадым, мин дипломны иш. Бүтән группа алдында үзебезнең укыган. Шулай итеп, значит, менә аны бетердем. Аннан соң инде эшләдем. Аңа кадәр инде кандидатскийны, аннан соң докторскийны. Ул значит минем бик удачлы темая, минем бик яхшы җитәкчем. Аны татар алай эшләмәсә миңа. Менә моны Чуваш Никитин Иван Николаевич эшләде. Татар берсе яратмый. Бер значит әйтгәндә доктор артса, ул инандары тегенә значит начарлык булган кебек. Ә менә значит еврейлар язып бирә. Чувашлар берсе һәм безнең татарларны да значит менә шу әйтеп күтәреп чыга. Татар менә бу мәсьәләдә без бик начар эшлибез. Бу безнең бик зур ялгышыбыз. Мин бүген академия наук белән риза түгел мин бүген.
бит создавать иттаны, значит, вот біздің гуманитарий Мансур Хасанов. Мен бұл сізден қорықпаймын телевидениеде. Чөнки бұл хақ. Значит, вот Мазгаров, значит, вот анда кетіп барды да аны орнына келді физик. Нәрсе бире біздің Татарстанға бүгін физика? Нәрсе бире физиклар? Бүгін аграрный отделениеде, ауыл қожалығы отделениесінде екі ходящий, значит, вот академик бар. Физик отделениесінде 11. Бұлар 500 мыңнан артық, 550 мың, значит, вот алып жаталар пенсия академиклары ғана. Нешелер біздің бұл, значит, вот 11 физика отделениесінде кішілер. Біздің, значит, академик Мағзум, значит, вот жетекшілігінде. Мен аптырайым, ол нешеге іштеген, ол университет директоры болып. Мен үстіріп барам енді органический продукция дейді. Органический продукция бойынша білесіз ме кім куратор? Хоменко. Шәһәрдә туған, шәһәрдә үскен, Қазанда. Бітірген, значит, финансово-экономический институтны промышленный отделениесі. Промышленник. Бүгін органический продукция бойынша ауыл қожалығының Хоменко, значит, бұнда, значит, енді деятель. Менің бір сөйлешіре қорқалар. Менің міне, значит, қазір органик, значит, Татарстан деген үйшма үйштірдім. Мұнда, значит, мен научный руководителі. Қазір енді, значит, міне бұл академия науғы ішлемегеш. Гуманитарий мәселесінде ішлерге тиіс бит академия науғы. Біздің татарының тарихы институты бит кетті мұннан. Біздің ол академия науғы түгел ГБУ, государственный бюджетный учреждение бұл. Міне әдем күлкісі. Біздің мұнда, значит, гуманитарий бойынша бұларға тиішлі бүтін, значит, дұрысыңын әйткенде, обычай, традиция, фольклор, бүтін татарының тарихы һәм, значит, біздің Поволжьеде яшәгән халыкларның тарихы бойынша. Һәм аларның тормышы, көнкүреше, культурасы, музыкасы, искусствосы, бүтінісі. Академия әйдә милли университет яшыкта татарша, значит, нәрсәдершлек дигәне бармы? Иштелгәне бармы бер җирдә? Бірде юк. Менә булды, значит, фән көне 8 февральдә килгән Мухаммедшин шак касып китте. Академия президентінің докладынан соң шок касып китте. Аннары мен айтты суыннан. Мансур Хасановичтен тірілсең нәрсе деп айтыр екен деп. Миннеханов өзінің указы белән Татарстанда учебно-научный центр мирового уровня деп атала тұрған үйшма үйштырды. Мұның жетекшісі Яруллин Рафинат Саматович. Бұл бірінші сиратта біздің, значит, бүйік ученый. Ол шығышы білән, значит, тұңышы білән, значит, Мамадыштан, андары мұнда келіші білән, ол, значит, Муртиеден, анда күшкен болғандар енді. И бұл біздің великий химик, біздің великий, значит, мұнда переработчик, значит, мұнда нефтехимии, шыннапта, значит, енді мұның ішлеген ішлері, бүтінісі, значит, көрсеткішлері, тем более біздің бет енді специализация деп айтсақ та болады Татарстанның нефтехимии. Шулай бит енді. Орық синтезін қара, таифын қара, значит, анда танексын қара, значит, анда Нижнекамский нефтехимін қара, значит, нефтяникларын Татарстанның. Мына шулай айттырып, мұнда бұл енді, значит, бізде һәм мына мен айтасым келе, мына бұл гуманитарийдан тыш, бізде мына шу нефтехимияны алып баруға керек була ул һәм ауыл хуҗалыгы. Бұл мына бұл органический продукцияға қазір Рөстәм Нурғалиев бик зор игътибар бирә. Бұл біздің җирдә мына конкрет болсын өчен әйтим инде. Депутатларны башта әйтте, значит, һәрберегез 3 минут отчет ясыйсыз, нәрсә эшләгәнегезгә. Бу инде без 15 депутат бит инде. Госдума депутатлары. Һәм бу башта, значит, үзенең кириш сүзендә әйтеп китте. Менә, значит, 1 сентябрьдән bütün başlangıç мәктәпләрдә дә бушка ашауны булдырабыз. Но нәрсә шатабыз бит диде. Нәрсә шатабыз? Менә хикмәт нәрсәдә? Бик күп балаларның авырлыклары артык. Үзләренә бисенә караганда. Симерәләр. Бик күп балаларда аллергия ди. Шәйтау. Миңа, значит, ни әйткәне бар, менә бу, значит, Рафис Тимирханович, значит, министр булгач, birazdan әйтә бу. Батыр сөйбәт, моның хәтта авыру балалардан дип белмәҗәк. Мин үземне чыгышында әйттем. Рөстәм Нурғалиев, менә мин значит, эшлим экологиядә. Мәскәүдә хәзер бит инде 3нче созып шушы экологиядә эшлим бит инде экологик комитетта. Анда бердән бер эколог мин.
Аның кайсы спортсмен, кайсы анда, шундай кайсы журналист безнең шулай инде. Рахмат, миңа бит инде Татарстанның заслуженный эколог дигән исемен дә бирделәр. Мин инде аны Нурлатта вакытта да сортировка мусорын эшләгән идем. Ул безнең значит инде үткән этабы Нурлатта 4 контейнер куеп значит сортировать. Бик күп акчада эшләр завайталары картонный бумажный комбинатка нигә? Менә бу китапта яздым мин аны, укырсыз. Полиэтилен завайталары значит тоже чалдыга, аннан үзебездә эшләр значит тротуарный плитка. Ул полиэтилен 30%, 70% песок белән. Ул бик саткан аппаратурасы да. Ул 5-нче этаптан ыргытсалар, ватылмый да, сынмый да. Шушы полиэтилен булган. В общем, шулай иттербез, значит, улай бирләр, значит, инде безнең өчен яңалык түгел. Менә безнең өчен яңалык хәзер мин эшлим шул мәсьәләдә утилизация, использование отходов животноводства дип зурчалап. Без моннан, значит, мөрәҗәгать иттек, безнең, значит, бәхеткә Татарстанда бар Институт органической химии имени Арбузова. Булар безгә ясап бирделәр, значит, булар эшләгән булганнар аны, бирделәр ясап мифостон дигән препарат. Biz значит менә шушы тавык значит отходтан значит тизәген эшкәртәбез дә шушының белән бер ай тотабыз да бу ширмәгә әйләнә. Теге значит үзе дә таралып бетә. Моның бөтен значит ние тегендә шикләреп карыйлар, тегеләй микән, булай микән, фәлән микән, тегән микән, бездә бит инде үзеге эшләү түгел, әзрәк ревизируй тегә ныграк игътибар бирәләр. Башта киттек 50 тонна, андан 70 тонна, андан менә шулай итеп без моны хәзер 3 ел итәбез. Башта без моны Яратил дигән фабрикадан Лайышта, Сапугли дигән авыл ярында Яровой бодайга эшләдек, Йолдыз дигән сортты 40 сектор алдык. Хәзер значит икенче ел эшлибез уже Ленин Кокушкинда Питерәштә кошчылык фабрикасының отходлары белән. И менә хәзер инде монда бик яхшы чыкты уҗымыбыз. 180 гектарда көзге бодай чәчкән идек. И анда әле теге тәҗрибә участокларда ясадык 5 гектар эшләгәндә шунда яңа сортлы бодайлар алып кайтып инде Самарадан. Обязательно уздырабыз инде известкование дибез. Известкование нәрсә бирә дигәндә бөтен файдалы микроорганизмнар шилашчы средада гына эшли ала. Нейтральный средада гына эшли ала. Теге әче туфракта алар эшли алмый. Алар үлә. Менә шуңа күрә известкование үзе бирә. 5-8 сектор эшләмә уңыш. Bu обязательный шарт. Менә булай берендә битердек бит Россия буенча. Ашлама органик продукциягә фосфор кирергә ярый. Калий кирергә ярый. Бу табигать. Теге апатит, бу калийный соль. Бу нидән чыга инде ана Пермдә, Березникидә. Буларны кертергә ярый, известкование мелиорация ярый. Менә шушындай әйберләр белән эшләргә ярый. Һәм мин менә бу әйберләрне Рөстәм Дорганичкә әйтеп күрсәттем дә, бу әйберне бик одобрый. Менә хәзер мин значит шушы программасын язып, нәрсә ашатырга ярый. Яңадан тикшерәбез бит әле. Аннары ашату мәсьәләсендә минем фикерем нинди профессор буларак бу мәсьәләдә органик продукция буенча. Органик продукция буенча растениеводство ашатырга менә әйттек, ипи пешерергә, значит безнең була будайыбыз дип. Яхшы көзге будай. Ә менә значит дальше нәрсә ашатырга. Теге мин коры сулы аш ашатуга каршы. Лучше бутка ашатырга кирәк. Менә буткага нәрсә? Безнең шартларда иң яхшысы ул да булса гречка, карабудай. Без 50 ел гривит иттек Татарстан карабудай белән. Бөтен Европага, Россиягә генә түгел. Бүген карабудай чәчмиләр. Шуннан икенчесе сулы. Сулы буткасы организмда чистота дибез, значит бик файдалы дибез. Сулыга берәү дә ашлама кертми. Бу сивооборотта завершающий культура. Аннан соң пар калырга. Монда значит берәү дә значит теге селитр сатып алып азапланып ятмый. Сулы ашаган ат бу тоже экологический система була. Атның ите дә. Сыерга значит сулыны пешереп бирсәң, бик күп сөт бирә. Менә сиңа значит сулыны күбрәк чәчәргә хәзер. Вот анлар парга калдырга җирендә. Шуннан соң значит безнең бар үзебездә генә үсә торган элеккедән килгән хукмарада брай. Һәм иң кирәклесе бездә bu белок, борчак. Борчакны да химия бетергәннәр. Менә хәзер значит миңа Рөстәм Нургалиев белән очрашып, хат язып кирип, монда значит настоящий итеп бу программаны эшләргә кирәк. Менә балаларга мин әйткән шушы 4 төрле значит нидән бутка пешерсәң, тәмле иттереп, аны значит бирсәң растительный май белән, сыек май үзебездә разбавить ителмәгән. Пальма катыштырмаган. Пальма майы дип әйтәм.
Fatih Sobanish, biz sizin bilan birgalab video yozma qarab uzamiz, andan so'ng qiziqlangan davom Әйе, etamiz. әйе. Yaşayansam idi ömür boyu Can süygenin bilen sırlaşıp Yaşav şunday matur Yakınlarga süyüleşip Yaşav şunday matur Yakınlarga süyüleşir Ömür yolun jırlap ötsen idi Uzmasın dik yupak güleşir Yaşav matur Yaşav şunday matur Dostlarıma mınar eleşir Yaşayansam idi durmuşumda Yalgan yalgışlarga banamay Bäxit birer hem bäxitli bulur Ötkenlerge birde qaramay Bäxit birer hem bäxitli bulur Ötkenlerge birde qaramay Ötkenlerge birde Hürmetli tamaşaçılar, Yaşav Yeme, jırının avtırı Gülnur Ayzatulova. Rahmet sizga şunday motor işler için. Ey Gülnur Hanım, şen ko'ngildan sizga bek zo'r rahmat. Haligi is ketmali motor ishlar için. Fatih Sobanish, biz sizning xizmatingizni, fan ilkasindagi xizmatingizni yaxshi bilamiz. 20 dan ortiq kitob nashr etgansiz. Ham shu vaqtda tag'in Shiratdagi so'rovimiz, albatta endi bu turizmga, yangi proyektlarga beyli. Ishlab ketdingiz hali. Bizning бар bir zonamız kalgan. Tatar zonası. Bu tutuna значит bizni neden? Pitreş'te значит Lina Kakuşkin'dan mana biz işleyimiz bittiğinde şu organik produksiya boyunca. Şundan значит ders kitabı streşi. Sağit degan iptaş atlar üşüte. Yol kırıyındagına atları görünüp kala. Mana şuşunda Linagorsk'dan da başkasından da kiterge bir 700 at. Hak, şuşunda işlerge bu atlar bizning Tatar atlari hozir endi zakonlashtirildi. Dokumenti bor. Tatar atlari degan bir значит fende de bu значит уже kartotekada da bütün nerede bor. Amma ulatlar bilan yükte taşıp olmayalar kişkine. Bular da şapışıp tavızıp olmayı atlarını. Alaran deydi tөгür. Mana bular şın жылқы. Жылқы деп аталған, значит жегелмеген, ерде болмаған at, олында болса жылқы итке тұтқандар, жылқылар дейді. Жылқыдан шыға, значит yumuşak итті колбаса, қазы дейбіз. Ол жегелген атта қазы, значит тоже не була. Қаты була, чейін яғмайсың. Mana şunda yasab ибберге, қаршысында ғана промпарка, mana şuşunda, значит turistlarga
Менә бусын да күрсәтәбез, тегесендә. Шуннан соң значит вот Сабада. Саба үзе бик матур значит вот ага шәһәр. Исправхозда ясарга вот настоящий иттереп значит вот монда тоже экологически чистый продукция. Анда значит вот Васил, монда җитәкчесе бу значит вот нинди генә шәйләр, мазарлар, анда значит вот урман значит вот теге дары природа дибез значит вот нәрсәләр значит вот үстермиләр булар. Менә сиңа значит вот шушы органический. Шуннан соң монда научный значит вот исследовательский центр. Монда значит вот бердәнбер селекционный семинарский центр Россиядә. Бүтән берәүдә юк. Аны мин алып кайткан бер Сузовта ук. Моны биргәне миңа Зубков Виктор Алексеевич заманында. Ул значит вот первый вице-премьер. Вот шушында значит вот без үстерә алабыз елга 25 миллион үсенте. 25 миллион. Һәм значит вот монда наукасын алып барып була, бүтән не бар инде. Семинавоз сыбысына мазарына да 8 гектар теплица бар. Һәм шушында ясарга бик шәп иттереп музей истории лесного хозяйства Татарстана. Менә бездә бар, значит, элекеге сынный порода, значит, хәзердә Дубрава дигән әйберләр. Бу безнең Апас районы белән Кайбыш районында. Кайбышка тегендә монда йөреп булмый бит. Нарат карарга, значит, анда Кама буена барып, Дубрава карарга, значит, анда Кайбышка барып, Ширши карарга, значит, монда Северный зондага килеп, значит, әйтегәндә Сабага, Күкмарага. Менә шул бер җирдә булырга тиеш безнең бүтән тарихи мазары белән, бүтән музее белән. Менә шуннан, значит, чыгып китәбез урман ашагына, рядом Кукпара. Кукпарада килеп керә бу, значит, теге Поле чудес дигән поселокка. Бик матур итеп, значит, эшли беләләр алар йортларны. Шуннан соң Кукмарада савыт саба. Вот бу теге, значит, берәү ул Приволжский федеральный округта Табадыр, Казандыр, значит, шуларны фитрал фабрика. Шуннан соң Кукмарада, значит, мех фабрикасы. Үзенең тарихы белән. Кукмарада үзенең тарихы белән киезитек, буяганы һәм башкасы. Кукмарада, значит, менә шушы Полба дибез, значит, Бурай. Кукмарада, значит, шуннан китәбез Балташка таба да, анда ике бик яхшы, значит, молочный комплекс. Теге кем әйтмеши, хәтта үземә дә ошый. Минем зона ул, депутат буларак. Шуннан китәбез Балташка, Балташта барып төшәбез Каракүлгә. Каракүлгә салабыз гостиницалар, елгасына буабыз. Туристларны шушында беренче көнне Казаннан чыгып шушында барып итеп кына торган итәбез. Кыш көне, значит, горно-лыжный, значит, монда не ясып була. Бу зонага бүтән кешеләр тегендә бара алмый бит инде. Анда тавы, мин бит шул да шалкыс күрсәтелә. И шул территорияда. Теге Балташ каршында сосна ягында утырткан агачлар мин утырттым аларның барсында. Тау кырыйында агачлар. Икенче көнне чыгабыз Балташка. Тегендә чәй эчкәч, бар Шипияда халыклар дуслыгы, значит, музей. Анда инде хәзер экспонат өстендә экспонат, шуның кадәр күп ул. Анда, значит, теге бабай бетсә, ул тоже бетә. Шуңа күрә ул бабай икән вакытта тегендә калдырырга халыклар дуслыгының Марий һәм, значит, Утмыр төлешен, значит, татар өлешен китергә Балташка. Балташта, значит, анда бар, значит, элекеге банык булып торган Муртаза бай йорты. Бу как раз музейга килә торган. Анда кемнәрдер арендовать итеп нәрсәдер сата ди бугай. Аларга икенче урын табылыр. Менә шунда настоящий ул яктагы татар экспонатларын бөтен шунда куярбыз. Дальше киттек, значит, Карадуганга. Карадуган, значит, Шушма буйлап эшкә таба бит инде. Монда Карадуганда элекеге, значит, Себер тракты. Мин инде шуннан йөргән кеше вакытта безнең авылга 8 километр кала. Шушында кайтадыр икта машина өстендә иске юл буенча и Карадуганда чыгып калып, йөгереп кайтадыр авылга хәтле. Шушы Карадуганнан эшкә күтәрелгәч тә Арбаш, шушы Арбаш янында 1 километр, 2 километр ярым, 2 километр тирәсе Екатерина заманында салдырылган юл саклансалы. Россиядә бүтән бер җирдә дә юк. Я асфальтланган, я разбирайткан. Бу инде теге моннан йөрмәс булдылар бит Балташка туры йөри башлагач, лесхозда. И бу шул ки сакланып калган менә сиңа бу тоже, значит, шундый объект бик көчле. Һәм менә мин ниткән бу зонада монда үстереп була органик продукция, монда бер нефтяной скважина, бер, значит, төтен чыгара торган, значит, завод да юк, бер зур юл да юк. Һәр зур юл янында да булмый. Менә бу МСМнар бар бит инде Чаллага бара тора. Монда 5 километр бу якта, 5 километр бу якта органик продукция үстереп булмый. Вот шуннан, значит, киттек безнең авылга. Монда, значит, элек булган бик көчле базар,
Кырыйда гына, значит, вот анда 5 километрда Марилар уже башлана, Марийский республика, алар киләләр я базарга. Менә монда ачып ибәрбез базар, монда, значит, вот рестораннар, монда, значит, вот ниләр, анда карарбыз. Вот, Аллаһы бирсә, шуннан киттек, значит, вот Тукай Кырлайга. Тукай Кырлайга, менә былтыр, значит, вот министрдан сорадым да, безнең бу теге дорожный, значит, вот транспорт, значит, вот юл буенча министрыбыз Арчаныкы бит. Вот, моның белән сөйләштек тә, бу Апаздан, значит, вот 8 километр, значит, вот нигә Шушма башка узган ел юл салдырды. Анды юл Татарстанда бер җирдә дә юк. Теләсәләр булдыралар малай. Булдыралар. Беләсеңез, чит илдәге шикелле качествосы. Менә шуннан киттең, Тукай Кырлай. Тукай Кырлайда ясарга шундый иттереп, Америка уровеньдә дип әйтик. Мировой. Иресе юк. Анда Биби Мәмдүдә апа дип, значит, анда Тукайның әнисен эзләп, әллә кайдагы Балтач авылында да, бит. Теге Мари кырыенда, Субаш кырыенда таба ул әллә кая шунда күшкәт башларын теге ягында пуйсасналар. Вот. Иресе юк, значит, вот ишели дип тә, кушлавыш дип тә, мин бу сүздән курыкмыйм. Нигә диген? Чөнки татар авылыннан бер вакытта да әби бабайда ятим. Ятим бала да артмаган. Авылдан чыгармаганнар. Булар базарга сатарга малайнап барганнар. Авыллыкка бирергә дип. Авылдан арткан. Шайбай нәрсә анда йөрергә ди яңадан. Теге Риман хыялланып йөри дип. Корреспондент бар безнең Риман дигән. Гыйлемхановтыр. Чиләп йөри, значит, аның бабасы нидән булган дип. Пиримнән дип. Мин аның туганы дип әле яңадан. Кайчандыр Тукай безгә бөтен татар сөйли торган шигырьләр язган шикелле генә тоелган булса, хәзер инде мин Тукайны үземнең милләтемнең байрагы кебек хис итәм. Шуңа күрә юкканы әйтмиләр бит, Тукай ул татар, татар ул Тукай дип. Соңгы вакытларда мине тагын бер нәрсә уйландыра башлады. Еллар үткән сайын Тукайыбызны онытмабыз микән? Мин хәзер үземнең кишемнән килгәнчә милләтемә ничек ярдәм итә алам икән дип уйлап йөри башладым. Һәм Тукай фонды оештыру мәшәкате белән йөрим. Без еллар үткән сайын үзең нигезеңә кайтасың бит ул. Мин Тукайның 4нче буын туганы, минем бабай белән Тукайның әтисе Макан Гариф туганнан туганнар. Мин аның туганы буларак та үземне милләт каршында зур бурычлы дип саныйм. Татар баласы буларак кына түгел. Аптыраш. Эшләргә шундый иттереп, Кырлайны шакка татырган булсын. Сәгъди абый йорты менә мондый нараттан пятистенный итеп салырга. Берәү дә әйтмәячәк мондый булмаган ул заманда ди. Атып җитте Тукайны һаманда шихотчик, мескен хәерче итеп күрсәтергә. Сәгъди абый хәлле булган. Ул хәзер булса, значит, андый йортлар әллә инде салган булыр иде. Ишек алдына бастырып куярга, значит, гордый, значит, Сәгъди бабайны һәм янында, значит, матур малайны. Менә мин шушы бер турында хыялланам. Хәзер шуннан киттек Арчага. Арчада әнә педучилищене әйттем. Шуннан соң Арчада шуак белән, значит, читекне чиккән. Менә бар бит инде, значит, теге дөнья ахитәдер бит инде. Бөтен артистларга да, ниләргә дә, шу әбиләргә дә чиккән читекләр, значит, шуаклар, ниләр, аяк киемнәре, значит, моны торгызырга милли юл. Шуннан киттек, значит, Олы Мәңгәргә. Олы Мәңгәрдә, значит, иннән да элекеге теге байыртларда торадыр ие. Аннан соң Әтнәгә, Әтнә тоже, значит, кешегә күрсәтә торган чын татар. Шуннан Әтнәдән соң, значит, анда 2 бик көчле, значит, авыл бар. Яхшы колхозлар, Ленин колхозлары юл. Менә шулай иттереп, значит, шушындый маршрут менә монда безнең фән буенча органический продукция җитештереп була. Һәм мин моны атыйм эко-татар дип бу проектны, менә монда саф татарлар. Саф. Миңа бик күп чыгалар. Бу сүздән туры телевизорда караучылар белергә тиеш. Монда минем генә гаип түгел бу. Әйтәләр, мәңгелек бәхетсезлек китергән, Свердловский островын ясадылар. Әни Кырыена мәчет куймадылар. Безнеке түгел ул диләр, урысыныкы диләр. Шуннан Раиф монастырында ни файда сиңа диләр. Шуннан менә
Bulgar деп айтқан егіз. Көрдіңіз ме дейді? Үш кіші келділер де біз деп айттылар, бітті кетті. Bu икона Казанский Божий Матери. Міне бірінші мәртебе звучит bu bir эфирда. Ол православиенікі түгіл, тәңгіршілікнікі ол. Тәңгіршілік заманында салынған шеркеу болған ол. Тәңгір знагы. Мен ясаған түгел, міне бұл жер астынан шыққан айбер. Иратлар маңғайларына ясағанда міне шондай, значит, не? Қаш? Там круг қалғанlar. Нәрсе аңлата? Üstü аңлата көкне, асты аңлата жерне, оң қанаты аңлата суны, сол қанаты аңлата отына. Міне көк біле жер арасында, от біле су арасында яшаған кіші деп, значит, шушы мұхитте ясаған деп, міне шуайтып ясағандар аңғайға. Міне бұл, значит, біздің бұл тоже Алтайда қазылған шыққан айбір бұл. Бұлар біздікі. Мен өзіңе біле кетем. Рахмет. Теге ойладым да, халық шо айтып критиковать еткеш, сен татар бет deyip, сен депутат бет deyip, сенің сөзің өте бет deyip, мен шолай деп хаттар язалар мені депутат боларақ. Мен шоңа көре, мен бұл маршрутына yazып кірдім Рүстем Нұрғалиевке. И бұл мұны бек әйбетлеп одобрил, подписал. Бұл маршрутның, бұла, значит, жетекші кураторы, кімге язық дейді, мен айтам язық Марат Готовичқа. Бұл қазір, значит, министр түгіл, аның, значит, іші аның қадар үктіғыз түгіл. Бұл әйбірні бірден ол қазір үйіштірала. Екіншіден, культура искусство өлкәсінде де білгішлі, білімлі кіші. Главное, ол япны, значит, аннан да лұқсы біліші кіші жоқ дейдім. Міне, бұл, значит, мұнда органический продукция істерге де, мұнда музейларына да, мұнда ғұрып қадетіне де, башқасына да, тегісіне орман пұжалығына да, ол пұжалығына да, бүтінісіне. Сондан Рүстем Нұрғалиевич мұны yazdı. Ахметі бұл. Сондан yazdı тағы кімге министр Жаббары бұл. Сондан тағы кімге министр лесного хозяйства Кузюры бұл. Сондан тағы кімге министр, значит, культуры Аюповой. Дальше, значит, председателю комитета Сергею Иванову. Туризм бойынша. Мен шулай айтып шушы хат, тегелерде бүтінісінде де бар. Bir автобусқа отырып, біз шушында бүтінісін қарап шығарбыз деген ек. И тегелерге, значит, менә сіз өзіңіз нәрсе тілейсіз, шушыны бұлдарға, тегендегі орындағы жетекшілерге де, ауылдақыларға да, башқасына. Бұл мәңгілік бірден бір генә тарихта, татар тарихында бұла шушындай, значит, татар сонысы һәм татар мында көрсетіп бұла тұрған, значит, шушы туризмі. Һәм продукция жетістірге. Нұрлатта Ақсубайда, значит, анда кім айтмышлы Шермішәнде, значит, Новошишмәдә экологический чиста продукция жетістіре алмайсың. Biz bu ilişte to'xtab turayıq, tomoshabinlar bilan birgalab video yozma qarab o'zamiz, andan so'ng yangamamizni davom ettiramiz.
сұрау бирәләр бит инде. Депутат булгач, значит, монда үзебез дә борчылабыз дөресен әйткән вакытта инде. Бу теге әйтәләр, нишләп анда, значит, Шахгали төткән икән, бу Сверский утравын дип инде. Сверский утравын, значит, төткәндә уже ул җирләр Волганың уртасыннан бүленеп, алар Мәскәү җирләре булып киткән булганнар. Аны безнең Симбикә туташыбыз, Ханбикәбез кол куеп биргән инде. Мәскәү җирләре ул, шуңа күрә ул як анда менә ул турда, значит, китап язарга уйлыйм. Татар телендә теге менә урыслар көлмәслек итеп дип әйтәсем килә инде. Зөләйха күзләр аша дигәннән бит инде бөтен дөнья урысы көлә. Татарлар сезгә шул кирәк дип. Аны бит инде Газиз Хакинның да Зөләйхасын театрлаштырганнар ич. Киносы. Ул вакытта да әйткәннәр. Вам так и надо дип. Мамадышта Нурлатта карап утырам, артта утыра маржалар. Вам так и надо диләр. Чаплашкым диләр. Менә теге хәтерлисез Газиз Хакин. Менә бусында тоже. Шуңа күрә мин аны татарча язарга дип торам. Татарлар белсеннәр нәрсә икәнен. Фатих Шабанович, сезнең менә шу кызган эш вакытыннан тыш ниндидер хоббиларыгыз, яраткан шөгыльләрегез, үзегез генә калып, тыныч кына теге ял итә торган мизгелләрегез бармы гомумән? Бар. Мин, значит, гел ни укыйм. Менә шуннан, значит, үземә тәм табам. Аннан бераз ял итәм дә тагын укыйм. Менә әле ике кичкенә малаем бар, 1нче класста. Булар инде урысча укыйлар бит монда. Кичә сорыйлар, Тукай китабы кирәк диләр. Мин инде Габдулбар Ризвановка шалтыраттым да, бу китереп тә бирде Тукай китабын. Татарчасында, урысчасында Тукай китабы диләр балалар. Менә ул кызыксынгач тоже әйбәт бит инде. Шуннан үзем дә кызыгып әзрәк карап алдым инде. Аннан соң менә бу безнең тарихны бит инде, ялган тарих. Менә монда ул әйберләр бар. Менә бу безнең Тартарий и татар дигән китапта. Менә монда бар, значит, русский царь Батый дигән. Менә бүлек русский царь Батый. Татарлар Батыйны хан дигәннәр, значит, руслар царь дигәннәр. Беренче царь дигән сүз Батыйга кагыла. Руслар царь дигәннәр. Чөнки ул вакытта 300 кенәзлек булган. Бу шушларны берләштергән. Шуннан соң Россия территориясын батышы шулай итеп берләштергән, конституционный закон нигезендә буларны берләштереп оформить иткән. Тагын да бер татар Иван Грозный берләштергән Казан ханлыгында, берләштергән, значит, әйтгәндә Астрахань ханлыгында, берләштергән, значит, башкаларында, менә шулай итеп монда Новгородта да, значит, Мәскәүгә таба бурып куйган западтан, менә ансы Иван Грозный тоже теге Иван Грозный урыс дип күз алдына китерәләр, ул шеп-ши, значит, татар керәшен. Һәм Старовер керәшен. Бүгенге, значит, Трое перисте түгел. Менә Трое перисте белән, значит, Двое перистеның аермасы главное кайда? Главное, значит, Двое перистедә теге настоящий Сергей Радонежский урыс, значит, нинде динендә дип әйтегәндә. Сергей Радонежский иштыра 1000 елдан артыграк. Аның битәр ул бу теге бүгенге Григорий Кирилл, значит, ул 1685 елдан гына бара. Тегесе 1100-дән бара. Сергей Радонежский. Вот Иван Грозныйлар, значит, алар булганнар шушы, значит, Старовердә работай богатым будешь дигән әйбер. Значит, Трое перистедә сидишь ди гуляй. Вот совершится чудо. Менә бөтен ил белән көтеп утырабыз чудо. Иван Дурак әкияте кебек. Әйе. Менә хәзер мин шуңа күрә әйтәм бит. Тыңламыйлар гына. Урыс пока Староверга күчми Россиядә, бездә тәртип булмаячак. Потому что тегендә гуляй. Мин, значит, 50 генә поп белән, значит, хезмәт иттем, таныштым, циркәүдә салдырдым Нурлатта. Әйтәм, соң бер проповедиңдә әйт инде хәт ишмәгез, эшләгез дип әйтеп, әйтми. Исерек белән җиңел команда итәргә. Хәерче белән җиңел. Хәерчегә билен бөгәргә җайлы. Менә нәрсәгә ул циркәү. Иван Грозный аңа каршы булган, шуннан соң килгән яңадан керәшен. Так? Борис Годунов. Борис Годунов тоже каршы. Шушыларны ниткәннән соң Романовлар килгәч, тотынганнар, аннары, значит, инде реформа нитәргә, куарга, значит, ниләрне, Староверларны. Мин әгәр дә белгән булсам башта укып,
Бұларның правилаларын, староверларының. Demek takmağım bulur. Anda bir asatkana zanşvat atuşa etkенler, tarta başlayan kişiye. Бог тебе одарил здоровьем, а ты его разрушаешь через алкоголь и через табак. Ты же идешь против Бога. Ты же безбожник. А Бога все боятся. Gördün mü nişik? Terbiye. Arak içerler, yarı stakanlar arı içmeler, bütün kabatlamıyorlar. İşte bay bulursun, ipso. Әтігінде ізді шуды. Міне тұтып отырған көкейін қызара да кете. Міне әтігінден бір нәрсесіз, әйбі, келеді шыға от. Қаманды алдылар. Қоян шықсын енді фосфорсыз. Аны ашықшы да бітер кіріп ала тұрғанының ұзаншпет Иерусалимда, мұсылманда. Ишушын айырым самарит біліп қайтқан болып, мұнда кішін дүр еттелер. Әкиет. Тамашашыларға нендей тілектер жеткеді дегіз? Тілекlerimiz Naşvat indi bizim halkımız büyük yaxşı işli. Bu bit indi Tatar tilinde bulaşmanın birinci şiratda Tatarlar qarı indi. Büyük yaxşı işli. Ama mene eytesim ki devlet tarafından bizim ul halkka, bizim halkka Tatarına da, Rusuna da, başkasına da devlet tarafından ihtibarımız yetip bitmiyor. En birinci hizmet hakkı meselesinde. İkincisi pensiyeler meselesinde. Men ol pensiyelerini bozdursana özgertirmiz әлі дейм. Аны нендейдер не кіртірбіз. Ол тіге бұлған еш ондай шырақ. Бетінде екінші күнні берите суверенитет, сколько параглотите дегенде елсен. Әлікі күнді менде қонақтай бет. Мамадышта, мен Темір Шәріпш біле. Қазір бұлар келіп, мен Темір Шәріпш мен шалтырата. Мына дей, значит, последний точка дей, башта барабыз әлметке, андар нижикамыға вертолет біле, андар кеңа келіп түшәбіз дей бұл. Бұл үш мәртебе әйте. Соңғы точка дей. Бұл енді әйбетті әзірләнерге деген сөз. Қазір мен, значит, ойладым да, Қазанға таба yol бойында Татар ауылы бик яқшы, значит, дегенде дворец культурасы да яңа, кебітлері де ішеу, площади да бик мотор, шушындай. Yolдан, значит, 1 километрде колхоз всего. Шушында алып кірге болдым бетінде Татар бөтен көрсетірге. Қазір бұлар Мамадышқа келіп түштілер де, шондан теге мейлі Ширемлі аэропортта енді бұл, аштамалар, мазарлар себе тұрған шондай ғана, анда самолет бермеген дейді. И шонда біз қаршалдық та, бірден бір, значит, районда Звери совхозда бар, и Тойота деген микроавтобус, ол уақытта әлі теге шетел машиналар да жоқ бейді. Шушыға, значит, отырып, Қазір мен Темір Шәріпш, мен де ардым дей, артқа барды да отырды. Борис Николаевич, мына Фатых Сабанович, вообще компетентен, давай вы с ним беседуйте деді бұл. Қазір біз алға отырдық да екі бір адам. Сондан мен банға заншват енді нешек дейінді бұл. Мен банға енді ней. Өзімнің іші ұшатырға болдым әзірек, нәрсе деп айтыр екен деп. Айтам, мына Борис Николаевич, 2 yıl оңыш болмады. 1 yıl оңыш айбет. Қазір мен айтам, 3 жылдың ипи сұрап бар менен. Қазір дей, 1 жылда 3 жылдың алғаш деяндар, какой сен горизонты ипи сұрап жатырға дей. Ну-ка, Михаил, записывай дей, что это такое? И действительно, вообще ипи алмадылар менен, шундан соң. Бұл ұнытпағандар, бұл yazғандар. Қазір екіншісі, мен айтам, значит, Борис Николаевич, я виноват перед вами. А в чем заключается вина? Вот мы айтам, значит, сіздің бар постановление о несовмещении государственной и партийной власти. Ну и что ты был? Недавно меня Панову избрали, я председатель районного совета. Меня избрали, я первым секретарем. Ну и что ты? Раз народ доверил, был. Вахта ведь КПСС. Народ доверил, а меня ваше, так, указание, был председатель Верховного совета, не вахта президент России. Ну и что ты, это? А что подпись, значит, Ельцина догма, что ли? Другой подпишем, да? Можно поменять. Ты что, аккурат айтасым келе, мына значит, не? Пенсияларны, значит, ол догма өзгертірбіз. Льготный, значит, категориялар кіртірбіз, башқасы, бұл айтырып, 40 кесіп, бүтін кішіге 65, тегісіне, значит, қатын қыздар 60 деген әйбіріне ұлдарға түгелейін даны. Ол дұрысық дейіп санамаймын, мұны дұрысына дейіп. Әлі біз аңа үлгірмәдік.
Biz аңа өлгөрмәдек, значит, сәламәтлегебез буенча да, біз аңа өлгөрмәдек, значит, ул яшкә иткәндәге хезмәт хакыбыз буенча да. Шуңа күрә менә ул мәсьәләләр турында, значит, уйлыйм бит инде. Шуннан бу булай диде. Мин Татарстанда иң беренче белгән кеше булдым. Молодой человек, я вам посоветую, диде бу, оставаться государственной власти, диде, не партийной, диде. Скоро будет многопартийность, диде. Шуннан жыл ярымнан соң партия яптылар. Ул шул вакытта мен айтып киткән инде. Менә шундай бер булган иде. Шулай иттереп, монда, значит, бу теге үзгәрмәс дигән әйбер юк. Мен инде тегендә депутат булып, значит, теге эшли голосовать иткән булсам да, монда үзгәрешләр булырга кирәк дип саныйм инде. Һәм аннан соң, значит, шушындый бай илдә авыл хуҗалыгында эшләгән кешеләргә дә бит инде үзегез беләсез. Менә Верхний-Устон районы бит инде монда ул шәһәр дип санарга кирәк. Зеленодольский районы монда шәһәр дип санарга кирәк. Шушында сыер савучы 5000 зарплата алсын. Нәрсә инде? Авылда 280 йортлы Күлбай Мұраса деген знаменитый, значит, авылда Норлатта бір техника болмасын, бір баш тірлік болмасын. Элеке комбайн колхозында іш әмзә һәм бір Шурабатыр деген авылда 4 мәктәпкә башлангыч, бір оқушы болмасын. Бір классқа да 8 жылдық 2 мәктәпкә бір мәктәп біткән. Бұл бит рахат тормыштан түгел инде. Читтән шикәр кертсәләр дә, Нурлатның шикәр заводын яптылар. Кеше чыга инде мөрәҗәгать итә. Монда тынычлап утыра. Мин тыгылырым. Ул хәзер минем зоны түгел, депутатство буенча. Теге партийный список буенча барадыр ул. Мин монда бит инде хәзер менә минем участогым, менә минем кабул итү бүлмәсе, профессор бүлмәсе дә, депутат бүлмәсе дә шушында киләләр. Бу бит инде Приволжский район миндә, Вахитовский район миндә инде. Аннан соң, значит, Лаеш, Рытный Слобода, шуннан соң, значит, Мамадыш һәм Елабуга, Кукмара, Саба, Балташ. 7 район миндә, менә 500 мең минем сайлаучы шәһәр белән бергә. Шулай итеп, монда, значит, эшләсәк җитә. Һәм кызыклы да инде ул рәтем башында белгәч. Аннан соң, значит, рәхмәт, хөрмәт тә итәләр. Шуңа күрә Фатих Собаныч, кызыклы фикерләр булды. Рәхмәт. Шуннан да бик кызыклы, иштәлекле, бер курку белмәс сүзләр, бик матур сүзләр булды. Куркуды дөрестлек бит инде ул. Бүгенге көндә кызганычка каршы Фатих Собаныч бөтен кеше дә булай ачылып һәм үзенең фикерен белдерә алмый шул. Рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт, шундай, значит, ышаныч белдергән өчен. Киләсе очрашуларга кадәр Фатих Собаныч. Мин сез кайчан ничек әйтәсез, мин шунда очрашырга әзер. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенге тапшыруыбыз шуның белән тәмам. Без сезне киләсе атнага 21:00 Гонг ТВ каналында данлы майдан тапшыруында көтеп калабыз. Сау булыгыз.